Шаллы халкын бакчаларда иминлекне сокларга өндиләр. Хәзер бакчачыларның территорияләрне җыштыру һәм кышка әзерлек вакыты. Фаҗигаләргә юл куймас өчен янгын сөндерүчеләр профилактик рейдлар үткәрә. Бакчачыларның көзге мәшәкатьләре территорияләрне җыештыралар, шөп-чарны чыгаралар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре шөп-чарны утилләштерүне контрольдә тота. Кагыйдәләр бозылмаска тиеш. Кагыйдә буенча дача участогы территориясендә шөп-чарны махсус савытта гына яндырырга рөхсәт ителә. Шул ук вакытта янәшәдә беренчел янгын сөндерү чаралары торырга тиеш. Мурат Гадилов дачада җылы айларда хатыны, эт, 2 мәче попугай белән яши. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтим ди. Всегда пожарный. Нигездә барысы да компост чокырына туфракка китә. Әзүр шүпләрне мичтә яндырам. Һәр вакыт янәшәдә янгын сөндергеч бар. Зур савытта су тора. Шөпне бары тик җилсез һавада гына яндырабыз. Намуссыз күршеләр җитди проблема китереп чыгарырга мөмкин. Галина Петрова да күршеләреннән уңмаган. Шиктәш кишәрлекнең күршесен ул нибары бер тапкыр гына күргән. Ну, близко, да, вот считай, вот теплица здесь наша вот. Теплица безнең янәшәбездә генә. Тик ул ташланды хәлдә. Шу бүләннәре баскан. Ваемсызлыкның гыйбрәтле мисалы. Участокта янгын чыккан. Янгын урынында үзләре калдырмаган әйберләр дә табылган. Көчле җил булганда, утның күрше территориягә күчү куркынычы булган. Шуңа күрә саклану чараларын төгәл үтәргә кирәк. На участке никого не было. Судя по... Бу участокта беркемдә юк иде. Анда табылган әйберләргә караганда, бу участокта билгеле бер яшәү урыны булмаган кешеләр булырга мөмкин. Участокта учак якканнар, аны сүндермичә китеп барганнар иде. Профилактик тикшерүләр якындагы атналарда дәвам итәчәк. Шуннан соң көннәр суыта башлагач, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре йортларны, аларның җылыту системаларын тикшерүгә күчә. Идел Кыямов, Любовь Захарова, Роман Гейтман, Татарстан яңалыклары.